Исәмесез, Дүшәмбе 1 апрель яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы, алар белән мин Фәнис Камал таныштырам. Хәзер булачак темалар хакында. Татарстанга ниһаять яз килде. Кыш карлы булды. Эреп бетмәс кебегие без инде бер ике атнадан бакчага барыбыз дип җыенабыз. Апрель ayında һава торышы нинди булачак? Бу хакта тулырак Индилә Хусаинова. Бүгеннән Казандагы Миллениум күперенең бер өлеше ремонтка ябылды. Иртә белән сәгать 8-дән бирле уже асфальт кисәбез. Күпернең нәрсәләрен төзекләндерәчәкләр һәм ремонт кайчанга кадәр дәвам итәчәк? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Казанда узачак БРИКС саммитына әзерлек барышында җир астындагы иске турбаларында алыштыралар. Менә шушы 700 тимер турба авария хәлендә любой момент кишелергә может эшерек. Ремонт бара торган объектны Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Татарстанда апрельнең 1 атнасы кояшлы, җылы һава торышыннан башланды. Республика буенча кар тизери, ул инде беренче зыянын да салды. Тукай районында Күперле авылына су керә башлаган. Пычрак сулы ташкын басулардан төшә һәм хуҗалыкларга кадәр барып җитә. Ишек аллары су эчендә, сарайына су үтеп, кыш корты, куяннары үлгән кешеләр дә бар. Район башкарма комитетында әйтүләренчә, әлеге очракларда эш итүнең үз схемасы да бар икән. Хәзер тракторлар белән канал казып, кырдан төшкән ташкынны авылдан читкә юнәлткәннәр, ул Ерганакка ага башлаган. Уяннар үлгән. Алар үлгән. Трактордан очканнарда солап кеткән ул. Шул юлдан монда төшкән юк бу хәлдә монда су. Бу атнада мондый хәл инде кабатланырга да мөмкин, чөнки инде хәзер үк республикада температура гадәти нормадан югары тора. Сибирьдән килгән антициклон, Урта диңгездән кергән циклон һәм көньяк батыштан кушылган җылы һава агымы апрель аен тагында җылырак итәчәк. КФУ галимнәре фикеренчә, бу ай май кебек булачак, инде 4нче ел рәттән апрель шулай җылы килә. Беренчесе мәсәлән пандемия 2020 елга туры килде. Халык язгы үзгәрешләргә әзер микән соң җылы көнгә сөенеп, паркта йөрүчеләр арасында бүген Индилә Хусаинова да бар иде. Кешеләр бош киемнәрен салып язгы пәлтәләргә күчкән, паркларда балалар уйный, кайбер районнарда язның беренче хәбәрчеләре сыерчыклар килгән. Талып силәре уянган, кошлар сайраша, җиһанга яз атлый. Бик тиздән агачлар яфрак ярып, умырзаялар да баш калкытачак. Яз бик матур килде. Каршында күбие кыш карлы булды. Эреп бетмәс кебегие без инде бер ике атнадан бакчага барыбыз дип җыенабыз. Гулять әйткәндә, конечно, приятный, тышлар җырлый, нитә менә и блеск в глазах. Рәхәт урында. Яз килгәч, пальтолар киделәр. Быел яз гадәттәгедән иртәрәк килде ди синоптиклар. Апрельдә температура климат нормасыннан 4-5 градуска югарырак булачак. Татарстан Сибирьдән килгән антициклон йогынтысында өстәвенә көньяк көнбатыштан җылы һава агымы да кушылган. Казанда бүген 10 градус тирәсе җылы иде, Мәскәүдә температура +20-гә җиткән. Мондый рекордлы күрсәткечләр Урта диңгездән килгән циклон белән бәйле диләр. С апреля месяца, который уже по-настоящему весенний месяц. Апрель шын мәгънәсендә язгы ай. Кояш та булгач көн саен 5-6 см кар эрей. Бер атнадан җир ачылып бетәр дип уйлыйм. Калган айларда температура нормадан артмаячак. Мондый хәл тагын июльдә генә кабатланыр. Анда көннәр эссе торачак. Синоптикларның фаразлары халык сынамышлары белән дә тәңгәл килә. Элек-электән үк апрельнең 1 көне җылы булса, җәй коры киләчәк дип юраганнар. Күргәнегезчә, бүген дә көн кояшлы, аяз, хәтта талып силәре дә уянган һәм мондый һава торышы әле атна ахырына кадәр сакланачак дип белгечләр. Температура көндез генә түгел, төнлә дә +7 градус тирәсе торырга мөмкин дип фаразлыйлар. Осадков существенных не ожидается. Алдагы 3 көндә явым-төшемнәр көтелми. Бүген төнлә һәм иртәгә иртән томан булачак. Температура +14 градуска кадәр җылы торырга тиеш. Җомга һәм шимбә көннәрендә урыны белән яңгыр яву ихтимал. Ночью в ближайшие 3 сутки ожидается от 0 до +7 градусов, а днем в эти дни от 8 до 14 градусов тепла. Язның бер көне ел туйдыра дигән әйтем бар. Көннәр җылынуы авыл хуҗалыгы тармагы белгечләрен дә сөендергән. Температура булай торса, кыр эшләренә дә озак калмый диләр. Туфракны дым белән тукландырырга бик әйбәт бу очракта һәм
Нахар безнең шушы киләчәк җыллар көтелә бит шушы Буатны да бик әйбәт кенә җылтырга тиеш. Басуларның ачылып, уҗымнарга инде кирәкле кадәр беренче ярдәм дип әйтергә дә була торгандыр. Башлама кертү, тукландыру эшләрен башлап җибәргә мөмкинлек бирер. Бакчачылар инде яшелчә, чәчкә үсентеләрен әзерләй. Илшат Мөхәммәдиев кыяр, борыч, помидор утырткан, ай ахырына теплицага чыгарып булыр дип өметләнә. Җир җылынга шунда ишек кирәк. Парникка. Может, апрель ахырында ничек погода кидә инде. Халык синоптиклары кыш көне кар, буран күп булса, яз җылы була дип тә әйтә. Быел күпме кар яуганын исәпкә алсак, чыннан да һава торышы кояшлы, матур көннәре белән сөендерер мөгаен. Инзилә Хөсәйнова, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр каналы. Бүген иртән Татарстан коткаручылары Казансу елгасыннан 74 яшьлек балыкчыны тартып чыгара. Аның чын мәгънәсендә бүген икенче туган көне дип әйтергә мөмкин, чөнки ир-ат гадәттән тыш хәлләр министрлыгының нәкъ менә Гимс үзәге янында бата башлый. Кычкырып ярдәм сорап өлгергән балыкчыны тиз арада судан чыгарып табиблар кулына да тапшыралар. Коткаручылар без хәзер кеше авырлыгын чыдатмый дип кисәтә. Бузга чыгу куркыныч, МЧС хезмәткәрләре тәүлек әйләнәсе 10 урында кизү тора. Нигездә бу республиканың зур сулыклары Казан, Яршаллы, Лоиш, Минзәлә районнарындагы елгалар. Казанның иң зур күпере Миллениумның бер өлешен бүгеннән ремонтка яптылар. 20 ел элек төзелгән корылма узган елга кадәр бер тапкырда төзекләндерелмәгән иде. Ремонт 2023 елда башланды. Беренче этабында күпернең бер ягындагы нигез баганалары яңартыла, асфальт катламын тулысынча алыштырдылар. Шулай ук яңа ут чыбыклары да сузылды. Икенче этапта да шундый ук эшләр башкарылачак. Теманы Рания Абдрахманова дәвам итә. Кыймаларын киселәр, сүтәләр, җыялар. Бүген иртәдән Миллениум күперенең Вишневский урамыннан Яңа Савин районына чыга торган ягында эш кайный. Ул транспорт хәрәкәте өчен ябык. Иртә белән сәгать 8-дән бирле уже асфальт кисәбез. Бу техника бирделәр. 400 мең инде. Эшибез инде. Эшибез тырышабыз. Юлны БРИКС илләре саммитына кадәр өлгертер өчен быел эшне апрельдән үк башладылар. Ремонт вакытында күпернең төп конструкцияләре, нигез баганалары, иминлек кыймалары яңартылачак. Замена покрытия дорожного и тротуара. Юл һәм тротуар эслекләре алыштырылачак. Архитектура утлары, юл билгеләре яңартылыр дип көтелә. Асфальтка яңа юл тамгалары ясалачак. Сейчас приступили к работам по очистке опор моста. Миллениум Казандагы иң биек күпер. Аның М хәрефе генә дә 45 метр биеклектә. Әлеге күперне 2005 елда Казанның 1000 еллыгы уңаеннан төзгән иделәр. Шуннан бирле былтырга кадәр ул бер генә тапкырда капиталь төзекләндерелмәде. 2020 елда уздырылган тикшерү барышында күпергә ремонт кирәклеге ачыклана. Былтыр бер ягын яңарттылар. Хәзер машина йөртүчеләр өчен ике якка да икешәр полоса бар. Иртән һәм кичен бу урыннарда транспорт бөкеләре тоткарлык барлыкка килергә мөмкин. Инде бүген үк Миллениумда хәрәкәт өлеше шикләнү сәбәпле шәһәрнең берничә урынында машина хуҗалары бөкедә утырды. Шул исәптән әйтик, декабристлар урамында да Миллениум күпере шәһәрнең төп артериясе булганлыктан Ленин дамбасы һәм 3нче транспорт дамбасындагы хәрәкәтләргә дә йогынты ясарга мөмкин. Моннан көн саен якынча 50 мең машина уза. Димәк, хәзер маршрутны алдан уйлап чыгарга кирәк. Анда колея гел, аның сәбәбе бәлки теге грузовой машина аркылы уш бу ниле колеялар килеп чыга, чукырлар килеп чыкса, соннан бер ремонт бәягә төшерергә мөмкин. Шуның өчен әлбәттә Миллениум гел безнең Казанның йөрәге дип әйтергә була. Шуның өчен аны әлбәттә гел күздә тотып торырга кирәк. Просто планирование нитерге керек. Алдан планлаштырсаң, вакытны чыгуны, вот маршрутны, кыйынлык юк. Ремонт керек, ремонтсыз булмый. Машина да бетә дип әйтим, ходовкалар да бетә. Шуңа күрә бераз бер 10 минут алдан торгандан бер нәрсәсе юк. Түзәбез. Күпердән күп җыримын. Жол покрытиесе инде изношенный инде. Ремонт кирәк иде. Ну, ничек булса түзәрбез инде. Ясасыннар. Ремонт 15 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген, ягъни 1 апрельдән илдә кайбер үзгәрешләр гамәлгә керде. Хәзер армиягә алу тәртибе башка булачак. Егетләргә 27 генә түгел, 30 яшькә кадәр повестка киләчәк. Моннан тыш пенсия түләүләре индексацияләнә. Фатирларны арендага бирү буенча да таләпләр катгыйлана. Булар хакында хәбәрчеләрбез күзәтүендә. 1 апрельдән Россиядә хәрби хезмәткә язгы чакырылыш башлана. Бу ел үзенчәлекле, армиягә алыну яше 27дән 30га кадәр арттырылды. Узган ел 27 яше тулып хезмәт итми калучыларга повестка килмәй. Алар элекке тәртип буенча запаска күчерелә. Лаеклы ялга чыккач бирелә торган һәм социаль пенсияләр 7,5%-ка арттырылачак. Искәртеп узабыз, мондый түләүләр гадәттә елга бер индексацияләнә. Былтыр апрель айында алар 3,13%-ка арткан иде.
Мәҗбүри маркировкаларга тиешле товарлар исемлеге киңәйтелә. 1 апрельдән эшмәкәрләргә азык-төлекне генә түгел, өске киемне дә аерым алганда туннарны, спорт костюмнарын, пальто, пиджак чалбарларында маркировкаларга туры киләчәк. Бу сатып алучыларны сыйфатлы товар белән тәэмин итү өчен эшләнә. Торак кодексына һәм күчемсез милекне рәсми теркәү турындагы законга үзгәрешләр үз көченә керә. Фатирга ремонт ясау таләпләре катгыйлана. Диварларны гына түгел, ишек һәм тәрәс урынын башка җиргә күчерү, ваннадан душ бөлмәсе ясау, агач идән түшәү өчен дә җирле хакимият органнарыннан рөхсәт алырга кирәк булачак. Кешеләр яши торган бинаны торак булмаган категориясенә күчерү эше җиңеләйтеләчәк. Торак белән бәйле тагын бер яңалык. Хәзер фатирларны арендага бирү шарты үзгәрә. Моның өчен аларда счетчиклар булырга тиеш һәм күршеләрнең мәнфәгатен истә тоту, аларга уңайсызлыклар булдырмау зарур. Бу таләпләр кыска вакытлы арендага да кагыла. 1 апрельдән торак коммуналь хезмәтләр өчен түләү кагазында яңа күрсәткеч барлыкка киләчәк. Ул кабаттан исәпләү дип атала. Күбрәк түләгән чиракта кире кайтарылырга тиешле акча, инде кимрәк булганда җитми калган сумма күрсәтеләчәк. Туристлар өчен яңалык. Россия халкы Болгариянең Мәскәүдәге яки Санкт-Петербургтагы илчелекләре аша Шенген визасы алу мөмкинлегенә ия булачак. Инде чит илләрдән Санкт-Петербургка килүче туристлар өчен курорт салымы кертелә. Тәүлегенә 100 сум булачак. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүгеннән күчәренә авырлык 6 тоннадан артып киткән транспорт чараларына Татарстан юллары буйлап хәрәкәт шикләнә. Министрлар кабинеты шундый күрсәтмә чыгарды. Шикләү 30 апрельгә кадәр гамәлдә булачак. Ул төбәкара һәм районара юлларга кагыла. Искәрмә буларак пассажир автобусларына авыл хуҗалыгы тармагында терлек, азык, дару, орлык, ашлама, ягулык, шулай ук почта ташучыларга юлга чыгарга ярый. Рөхсәтсез хәрәкәт итүчеләргә исә 400 мең сумга кадәр штраф таяны. Шул ук вакытта транспортка арест салына. Татарстан буйлап 17 күчмә үлчәү контроле һәм 13 автоматлаштырылган пункт эшли. Яшел Үзән суды рәисе Татарстан югары судын җитәкләргә мөмкин 43 яшьлек яңа кандидат кем ул? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан белә аласыз. Бүген Казанда БРИКС илләренең спорт уеннарын уздыру буенча республика оештыру комитеты утырышы үтте. Аны Татарстан рәисе уздыра. Россиянең спорт министры Олег Матыцин видеоэлемтә аша катнаша. Быел гыйнварда уеннарга әзерлек планы федераль дәрәҗәдә расланган иде. Олег Матыцин әйтүенчә, Татарстанның халыкара спорт вакыйгаларын оештыру тәҗрибәсе зур. Февральдә үткәрелгән киләчәк уеннары моны тагын бер кат раслады. Исегезгә төшерәбез, уеннар 10 июньнән 26-сына кадәр узачак. Анда 75 илдән 5000 кеше катнашыр дип көтелә. БРИКС саммиты алдыннан Казанда тузган су турбаларын алыштырачаклар. Шәһәр үзәгендәге Мәскәү урамында эш бүген инде башланды. Уң як блокта җыллык үткәргечен ныгытырга җыйналар. Ярты гасырлык салынган турбалар софтан чыккан дип белгечләр. Аларның еш тишелүе аркасында суны туктатып торырга да туры килә. Хәзер юлның кайбер өлешләре ябык булганга транспорт хәрәкәтенә үзгәрешләр кертелә. Шәһәр үзәгенә барам дисәң, нәрсәне белеп торырга кирәк? Илдар Сафиуллин җиткерер. Хәзерге вакытта без Казанның Мәскәү урамында менә шундый тирән чокырны яңа гына казыганнар, аның астында иске су турбасын күрәбез. Ул теләсә кайсы вакытта тишелергә яки шартларга мөмкин ди монда эшләүче хезмәткәрләр. Аңлашылганча, менә бу юл участка 2 полосаны вакытлыча ябып торырга туры килгән. Машина йөртүчеләр әлегә тар урамнан йөри. Ләкин эшне узакка сузмаска җыйналар. Күргәнебезчә, инде өр-яңа пластмасс турбаларны алып килеп куйганнар. Менә шушы 700 тимер турба авария халinde любой момент тишелергә может эшерек. Шуңа водоканал безгә менә шу объем бирде, яңа турба салырга. Яхин урамыннан Киров тыкрыгына кадәр орадагы турба алыштырылачак диләр. Искесен дә оста калдыралар. Җир убылмасын өчен аңа бетон тутыралар. Яңасы шуның буйлап салына. Барлык йортларга су гадәттәгечә килә, аны яңа турбага тоташтырганда гына сүндереп торачаклар. Бүген көндә монда 3 экскаватор эшли, 3 КАМАЗ, 15 кеше. Котлованнарны казыдык, пересеченияларны определились. Түзәргә кирәк инде. Инде кыз да булсын, буаз да булсын, шулай булмый инде. Фәридә Исламова Мәскәү урамы белән кисешә торган Киров тыкрыгындагы йортта яши. Турба алыштыручы техниклар гөрелтүсенә түзәрбез. Бу эшне күптән башларга вакыт ди. Самое главное, что су булсын, ezilмәсен, тилмирергә булмасын суга. 10 апрель көнне уң як блок урамында да юл хәрәкәте шикләнәчәк. Монда 700 метрга якын озынлыктагы җыллык турбасын алыштырырга җыйналар. Тротуар һәм юлның бер полосасын ябачаклар. 21 күп катлы йортка җыллыкны өзеп торырга туры килә.
В этом году мы усилились дополнительно за счет федеральных программ. Быел безгә коммуналь инфраструктураны яңартуга федераль программа буенча акча бүленде. Моннан тыш водоканал оешмасы да тарифларны арттыру бәрабәренә инвестиция программасын зурайтты. Узган ел уң як булак урамының бер өлешен ремонтлаган идек инде. Ул чакта да транспортлар хәрәкәте белән кыенлыклар килеп чыкмады. Казан үзәгендәге Мәскәү һәм уң як булак урамнарында ремонт эшләрен җәй башында төгәлләргә җыйналар, чөнки төрле илләрдән кунаклар киләсе бар. Огромный блок работы предстоит нам. Быел без шәһәр хуҗалыгындагы гадәти эшләрне башкарудан тыш Казанда үтәчәк зур вакыйга БРИКС саммитында уздырырга җыенабыз. Бу атнадан башлап һәр юнәлеш буенча әзерлек башлана. Дөрес халыкара чаралар оештыру буенча тәҗрибәбез бар. Шулай да бу бик җаваплы вакыйга булачак. Юлларны ябып, ремонт эшләре әле башланып кына килә. Шуңа машина йөртүчеләр әллә ни кыенлык күрми, һич югы әйләнеп узарга була диләр. Әле бүген беренче көн генә. Менә әле белмим әле даже ничек. Әйтәм бит мин менә киләм Шәләпиннән. Миңа әйттеләр, что бу юл ябык. Мин башка юлдан килдем. Әйләнеп килдем. Төннә ясарга кирәк, ремонт бөтен юлларны ясарга төннә кирәк. Движение юк, рәхәтләнеп бөтен нәрсәне перекрывать итеп ясарга. Ә көндез булмый, бөтен җирдә движение бик каты. Ремонт эшләре белән бәйле рәвештә 7нче троллейбус хәрәкәте дә үзгәрде. Хәзер ул Халитов урамыннан кузгалып, Мәскәү һәм Чернышевск урамнарына кереп тормыйча Елга портына кадәр бара. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстан рәисе махсус техника җитештерүче Амкадор холдингы җитәкчелеге белән очрашты. Җәмгыятьнең директорлар советы рәисе Александр Шакутин белән хезмәттәшлекне арттыру һәм уртак проектларны тормышка ашыру турында сөйләштеләр. Амкадор Белоруссия компаниясе аңа 29 предприятие керә. Алар елына юл төзелеше, урман һәм авыл хуҗалыгы өчен 5000 данә техника чыгара. Бүген дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев Татарстан Фәннәр академиясенең Альфред Халиков исемендәге археология институты ачылуга 10 ел тулуга багышланган тантанада катнашты. Бер дистә ел эчендә институт тарих, археология буенча тикшерүләр үткәрү юнәлешендә профессиональ кадрлар әзерләүдә, төбәкара һәм халыкара проектларны тормышка ашыруда әйдәп баручы фәнни үзәккә әйләнде. Минтимер Шаймиев тантанада катнашучыларны юбилей белән котлый. Үз чыгышында ул институт галимнәренең республика территориясендәге бай археологик эзләнүләрне таянып эш итүен ассызыклады. Яңарыш фонды тәкъдиме белән торгызылган борынгы Болгар шәһәре һәм Зия утрау шәһәрчекләре проектын тормышка ашыруда институтның ролен билгеләп үтте. Бүген Татарстанда 4 объект ЮНЕСКО һәйкәлләре исемлегенә кертелгән. Бу зур казаныш өчен археологларга рәхмәтен белдерде. Минтимер Шаймиев галимнәргә фидакарь хезмәтләре өчен дәүләт бүләкләре дә тапшырды. Мы возрождаем материальное и нематериальное наследие нашей республики. И получается удастся. Вот за эти годы создали специальный фонд возрождения. Наш фонд поддерживается жителями республики на основе благотворительности и иные источники. Но когда люди видят, что то, до чего у нас рук не хватало, и в условиях возрождения мы дошли до этих объектов и решили вот этих вопросов, которые нас тревожили, ответы находятся. Бердәм Россия алдан тавыш бирүдә катнашырга теләүчеләрдән документлар кабул итә. Шул рәвешле партия көзге сайлауда катнашачак вәкилләрен ачыклый. Бүген Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов үз документларын китерде. Ул беренче тапкыр 5 ел элек сайланган иде, быел икенчесенә бара. Алдан тавыш бирү ысулы халык ышанычлыларына сайлау алдыннан имтихан бирү кебек ди Марат Әхмәтов. Халык белән аралашу җәмгыятьтәге нинди мәсьәләләрне тиз арада хәл итү кирәклеген ярдәм итә. Үзенә күрә тагы бер җаваплылык, инде гәрчә мәсәлән минем үземнең шәхси язмышым инде ул гел халык алдында имтихан тотып үтте. Яш вакыттагы хуҗалык җитәкчесе булып эшләүдән тотынып, әйтик район җитәкчесе, партия райкомы секретары һәм менә бу дәүләт советында эшләгән чорда да халык белән бик тыгыз элемтәдә һәм аралашып, аларның һәрбер ихтыяҗ мөрәҗәгатьләренә җаваплы карап, алар белән эшләдек. Менә инде әгәр дә киләчәктә ышаныч була торган булса, республикабыз халкыннан сайлаучылардан бу эшне дәвам итәргә дигән теләктә.
Быйыл Казанда 452 йорт янындагы ишегалларын ремонтларга җыйналар. Безнең ишегалда республика программасы буенча эш апрель уртасында башланып китәчәк. Моның өчен 3,5 миллиард сумнан артык акча бүленгән. 4 ел эчендә 1820 йорт тирәсен ремонтлаганнар. 30 апрельгә кадәр Татарстанда 2025 елга өстенлекле булып саналган җәмәгать урыннарын төзекләндерү буенча онлайн тавыш бирү бара. Торак һәм шәһәр мөхите дип аталучы илкүләм проект нигезендә халыкның фикерен сораштыралар. Узган елга тавыш бирү нәтиҗәсендә программага Казанның Серов урамындагы бульвар һәм зур акчарлы күле кергән иде. Тавыш бирү өчен дәүләт хезмәтләре порталына яисә Город Среда Татар.ру сайтына кирергә кирәк. С каждым годом мы видим, что Без елдан-ел халыкның активлыгы, кызыксынуы арта баруын күрәбез. Моннан тыш аңлашып эшләү, уртак фикергә килү дә бар. Бу да куандыра. возрастает не просто инициативность наших жителей, но и возрастает умение договариваться, умение находить компромиссы. Ел башыннан Түбән-Кама районында үлүчеләр саны кызганыч 8%-ка арткан һәм 464 кешенең гомере өзелгән. Алар арасында яман-шиш һәм кан әйләнеше системасы авыруларыннан интегүчеләр була. Бу хакта иртәнге утырышта районның сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе хәбәр итте. Сергей Мересев сүзләренчә, халык диспансерлаштыруга җаваплырак карый башласа, югалтулар азрак булыр иде. Быел тикшерүне узарга тиешле кешеләрнең 46% гына табибларга күренгән. Диспансерлаштыруның икенче этабын узарга җибәрелгән. Һәр өченчесе аңа бармаган. Рамил Муллин шәһәрнең сәнәгать оешмалары эшмәкәрләр белән элемтә урнаштырырга кирәклегендә билгеләп үтте. Быелдан районда махсус проект башлана. Предприятие хезмәткәрләренә профилактик тикшерүне даими үткәрәчәкләр. Шулай ук сәүдә үзәкләрендә мобиль төркемнәр дә эшли башлый. Проблема и для родственников, проблема и для семьи. Гаилә якын кешесез, оешма тәҗрибәле хезмәткәрсез кала. Бу бик зур проблема. Чөнки сүз милләт, халык сәламәтлеге турында бара. Хезмәт яшендәге кешеләрне югалтабыз. Бу сорауны контрольгә алырга кирәк. Промышленным компаниям я обращаюсь к бизнесу. Бүген татар җәмәгатьчелеге шагыйрь Габдулла Тукай премиясе лауреаты Шәүкәт Сибгатуллинны соңгы юлга озатты. Ул күпчелеккә Шәүкәт Гаделшә тәхәллүсе белән мәгълүм итте. 74 яшендә озак авырудан соң арабыздан китте. Мәрҗани мәчете янына хушлашу мәрәсименә Татарстан язучылар берлеге әгъзалары, Мәдәният министрлыгы вәкилләре, мәрхүмнең туганнары җыелды. Алар Шәүкәт Гаделшаның татар әдәбиятында зур эз калдыруын билгеләп үтте. Аның шигъриятта үзенә генә хас теле, лирикасы белән аерылып тора. Аучы җыры, Шуңгыл, Сибирем үз җирем, Иман капка ачканда җыентыкларында Сибир табигаты, шәхес язмышы сурәтләнә. Шушы китаплары өчен аңа узган ел Габдулла Тукай премиясе бирелде. Замандашлары Шәүкәт Гаделшаның ярдәмчел, ачык күңелле, намуслы кеше булуын әйтә. Өчен анда шулай аның поэзиясендә менә Сибир колориты бар иде. Менә идегәйләрне укыгач, идегәй дастанын укыгач, эстетик ләззәт кичерәсең бит. Борынгы сүзләр, андагы теге аучылык, яугирлек, гаярлек. Менә Шәүкәт Сибгатуллинның, Шәүкәт Гаделшаның шигъриятендә дә менә шушы гансырлар өстенлек итә иде. Чын мәгънәсендә менә безнең татар шигъриятендә, татар әдәбиятында үзенең якты исен калдырды дип менә бүген әйтә алабыз инде. Чынлап та аның шигырьләре, җырлап торган шигырьләре, мәгънәле, эчтәлекле шигырьләре безнең күңелләрдә әле озак сакланыр. 10 апрель көнне мөселманнар ураза гаетен билгеләп үтәчәк. Изге бәйрәм Татарстанның шәһәр мәчетләрендә иртәнге 7 яртыда Коръән аятларын укудан башланачак һәм сәгать 7-дә вәгазь белән дәвам итә. Гает намазы 8 яртыда укылачак. Авылларда аңа кояш чыгып, ярты сәгать узгач җыелалар. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллинның бәйрәм вәгазен турыдан-туры эфирда безнең канал күрсәтәчәк. Гает намазы башкаланың Галиев мәчетеннән трансляцияләнә. Республиканың Нефть төбәгендә яшәүче сәләтле 100 бала бу елларда Әлмәткә җыелды. Биредә Төбәк-ара Сандугач Сойрар илем фестиваленең йомгаклау концерты узды. Ул яшүсмерләрнең сәләтен ачу һәм аларны зур сәхнәгә әзерләү максаты белән инде 27-нче тапкыр үткәрелә. Хәзер Сандугач Сойрар илем конкурс кына түгел, ул үзенә күрә инде иҗади яшьләр хәрәкәте дә. Бу юлы тамашачыларның йөрәген кемнәр яулады? Яшь талантлар белән Әдилә Закирова аралашты.
Рәхмәт безүрәнием. Яратам. Яратам, давай уңышлар сиңа. Исән сау. Олия Камилова Нордуган бию ансамбленең солисты, Әлмәт тамашачысы алдында татар халык биюен башкарачаклар. Фестивальнең йомгаклау концертына ел саен килсәләр дә, һәр чыгыш алдыннан дулкынланалар. Үзеңнең ниндидер талисман движение бар. Например, мин һәр вакыт туфлинең каблукларны сыпрам. Смелее әйтәм дә сәхнәгә чыга. Балалары мәктәптән тыш иҗат белән шөгыльләнгәндә, әти-әниләр дә шат. Ул куркуны белми, кыю. Уялып та тормый бер нәрсәдән дә, бөтенләй бергә ияләнгән була. Шуның өчен дә балаларны бирергә кирәк. Рәхәтләнеп бисеннәр. Сандугач Сайрар Илем фестивале тарихында бу инде 27-нче шундый зур концерт. Сәхнәдә жюри һәм тамашачылар мәхәббәтен яулаган балалар. Һәммәсе өчен әлеге фестиваль зур сәхнәгә юл ача. Татнефтьнең хәйрия һәм рухи үсеш фондлары теләктәшлеге белән ул ел саен үткәрелә һәм дәрәҗәсен югалтмый. Шушы фестивальне үткәрәбез. Ул инде минем фикер буенча бик тә балаларны кызыксындыра торган фестиваль. Менә мөмкинлекләр бик күп, концертный заллар ничә, аннары инде башка заллар бар, һәм инде менә күп конкурсларны без үзебезнең оздоровительный дипломларча, пионерский лагерь дип шунда үткәрәбез. Алар балалар шунда ялда ителәр инде үзләренең яраткан һөнәрләре белән дә шөгыльләнәләр. Әлеге фестивальне үткәрергә ярдәм итеп Татнефть җәмгыяте республикада милли мәдәниятне үстерүгә зур өлеш кертә. Шундай зур концертларны үткәрү ул үзе бер тәҗрибә безнең өчен дә. Һәм әлбәттә безнең Шаян каналы бар. Без әлбәттә менә бергәләп ничек тешләргә, бу балаларны бездә дә күрсәтергә, гомумән татарча белгән, татар телен яраткан, татар мәдәниятен яраткан балаларны үстереп, аларны киләчәк тормышка җибәреп, татар халкын ныгытырга һәм киләчәккә барырга. Менә шундый максат. Фестивальдә җыр номинациясендә гран-прига 10 яшьлек Әмир Авзалов лаек булды. Егетнең иҗади юлында бу тәүге зур җиңү. Я в первый раз победил в этом конкурсе, и во мне просто разрыв эмоций. Сандугач Сайрар Илем фестивалендә иңнәрне 6 номинациядә ачыкладылар. Тик башкалар да кәефләрен төшермәде, чөнки иҗат бәйрәмендә җиңелүчеләр булмый. Әлмәттә Нәдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Сез дүшәмбе көне вакыйгалары белән таныштыгыз. Хәзер рекламадан соң һава торыштыруындагы мәгълүматны Радис Гарипов җиткерер. Сау булыгыз. ЖК «Новый свет» от Акбарсдом. Квартиры с патио и террасами от 18 тысяч рублей в месяц. Акбарсдом, дом там, где мы. Башкортстанның халык Татарстанның ат казанган артисты Әнвәр Нургалиевның өстәмә концертларына рәхим итегез. 7 апрельдән 11-нә кадәр. Казан, Уникс. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Исәнмесез, студияда Радис Гарипов. Апрельнең 1-нче атнасында Татарстанда сизелерлек җылыта, хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча, Яшелүзән, Балташ, Биектауда алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Көндез температура 9-12 градус, төнлә 4-5 градус җылы. Буа, Чүпрәле һәм Апаста аязучан болытлы, явым-төшем көтелми. Көндез температура 12-13 градус, төнлә 4-5 градус җылы. Нурла, Чирмешән, Аксубайда аязучан болытлы, явым-төшемсез булачак. Көндез температура плюс 11-12, төнлә плюс 4-5 градус. Ярчаллы, Әгерҗе, Сарманда алмашынучан болытлы, явым-төшем көтелми. Көндез 10-11, төнлә 4-5 градус җылы. Әлмәт, Лениногорск һәм Бөгелмәдә температура көндез плюс 10-12 градус, төнлә плюс 5-6 градус. Монда да аязучан болытлы һәм явым-төшемсез. Республиканың барлык туристик шәһәрләрендә дә җылыта, җиядә температура көндез плюс 12 градус, төнлә плюс 5 градус. Алмашынучан болытлы, явым-төшемсез.
Булгарда көндіз +8, төнлә +3. Монда да аязучан болытлы булачак, явым-төшем көтелми. Алабугада алмашмычан болытлы, явым-төшемсез. Көндіз 11, төнлә 5 градус жылы. Татарстан башкаласында да жылы, көндіз температура +11, төнлә +5 градус. Атмосфера басымы Түркемеш баганасының 752 мм тәшкил итәчәк. Жел көн яктан, аның тизлеге секундына 4 метрдан артачак. Дымлылык 60%, җирнең монет кыры тыныч. Әлегә шулар сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов иде. Сәламәт булыгыз.